Исәнмесез, яңа атна башланды. Дүшәмбе 20 ноябрь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфульна таныштырам. Бүген безнең программада. Газ җайланмалары һәм үткәргечләренә хезмәт күрсәтү турындагы килешүләрне яңартыр вакыт. Элекке плиту только обслуживали Горгаз. Котелны и бүтән специализированная организация обслуживает итәйде. Россиядә газ белән тәэмин итү турындагы федераль законга кертелгән үзгәрешләр халыкка нинди йогынты ясый? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бүген Казанга Газа секторынан эвакуацияләнүчеләр кайтты. Уйламадык башта кайтабыз дип. Кайчанда мин сугыш вакытта кайтканым булмады. Алар кемнәр кайда яшәячәк, нинди ярдәм күрсәтеләчәк? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Өр яңашын барлык. Эшдә принтерлар аша нәрсәләр ясап була. Ваза, төрле фигуралар һәм хәтта менә утырыр өчен скамьяны да принтердан, ак цементтан үстереп эшләгәннәр. Казанда аддитив технологияләр форумы башланды. Яңалыкларны Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Бүген Татарстанда һава торышы үзгәрә. Республикага көньяктан циклон керәчәк һәм ул пәнҗешәмбегә кадәр хакимлек итәчәк. Төнле һәм иртәгә көндез бик көчле кар явар дип фаразлана. Урыны белән бозлы яңгыр булу ихтимал. Җил секундына 18 метрга кадәр җитәчәк. Бу хакта Рәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Һава торышының кискен үзгәрешенә әзер булып торырга чакыралар. Урыны белән туман чәчәк, шулай ук буран вакытында күз күреме начараячак. Юлларда бозлау хасыл булырга мөмкин. Юхыд идарәсе машиналар арасында ора калдырырга һәм тизлекне киметергә куша. Алдагы 3 көндә бездә айлык явым-төшемнең яртысы явачак. Температура төнле 13 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Бүген Казанның Фучук урамындагы су үткәргечләренең берсендә авария килеп чыга. Машина юл ортасында асфальт катламы җимерелә, аннан су бәрә башлый. Нәтиҗәдә троллейбуслар йөреше вакытлыча туктатыла. Күп фатирлы 7 йорт, бер балалар бакчасы сусыз кала. Кешеләр җәяүлеләр кичүеннән дә су йырып үтәргә мәҗбүр. Водоканалда искәртүләренчә проблеманы иртәгә беләнгә хәл итәргә тиешләр. Йорт янына цистерна белән су китертү өчен телефон номеры экранда күрсәтелгән. Bu yakta yok kiler. Bize su var. No cip koyduk. Polny vanna. Berip çıktı. 5 turdu menen makinkalar. Yoşlandınız? Ne? Gidip aşağıya girip gittiğimden. Россия халкы 1 гыйнварга кадәр газ җайланмалары һәм үткәргечләренә хезмәт күрсәтү буенча килешүен яңартырга тиеш. Моның өчен Горгаз оешмасына барырга яки онлайн рәвештә гариза юлларга кирәк. Эш шунда ки 1 сентябрьдән газ белән тәэмин итү турындагы федераль законга үзгәреш керде. Ул фатир һәм шәхси йорт эчендәге плита һәм казаннарга техник хезмәт күрсәтүче предприятиеләргә яңа таләпләр куя. Моңа кадәр йортка хәтлек сузылган газ үткәргеч өчен 1, йорт эчендәге газ үткәргеч için ikinci, фатир içindəki gaz җайланмалары için 3-нче оешма җавап бирә иде. Хәзер җаваплылык берләштерелә. Яңа килешү төзү өчен нинди документлар кирәк? Моны Рания Абдрахманова аңлатыр. Казанның городская урамындагы газ хуҗалыгы хезмәте коридор тулы, халык чиратын көтә. Аларның берилеше яңа килешү төзергә килгән. Мин үзем торам үз ием белән. Техник хезмәт күрсәтү турындагы килешүне яңартырга кирәклеген Алсу Габдрашитова өйдәге газ җайланмаларын тикшерергә килгән остадан ишетә. Барлык кирәкле документлары үзе белән була. Элекке плиту только обслуживали Горгаз. Котелны и бүтән специализированная организация обслуживает итәйде. Хәзер яңа закон буенча котелга да Казан Горгаз белән договор төзәргә кирәк. Шуңа күрә менә документларны алып Казан Горгазга килдем һәм договорны хәзер менә монда яңадан теркәргә дип. Аның кебекләр монда бүген дистәләгән. Бу әле бер генә адрес буенча. Мне пришло СМС, сообщение на телефон. Минем телефонга СМС хәбәр килде. Анда законга яңа үзгәреш кертелә дип язылган иде. Бу хәбәрнең дөресме икәнен белергә һәм кирәк булса, килешүне яңартырга дип килдем. Пришло уведомление о переоформлении. Техник хезмәт күрсәтү турындагы килешүне яңартырга кирәк дигән хәбәр алдым. Шуңа килдем. Чөнки 1 гыйнвардан Горгаз гына
хезмәт күрсәтәчәк икән. Документлар тәртиптә торсын дип уйладым. 1 сентябрьдән газ хезмәте турындагы федераль законга үзгәреш кертелде. Күп фатирлы торак йортлар һәм шәхси йортлардагы барлык газ җайланмалары һәм газ үткәргечләренә хезмәт күрсәтү өчен хәзер бары тик газ оешмасы гына җавап бирәчәк. Моңа кадәр әлеге эш белән махсуслашкан оешмалар шөгыльләнә иде. Яңа закон газ хезмәтенең вәкаләтләрен арттыра. Основная суть. Яңа законның төп мәгънәсе 2024 елның 1 гыйнварына кадәр техник хезмәт күрсәтү өчен килешүне махсуслашкан, моңа хокукы булган теләсә кайсы оешма белән төзеп була иде. Хәзер ул оешмалар субподрядчы оешма буларак кына җәлеп ителергә мөмкиннәр. Килешүне газ белән тәэмин итүче оешма белән төзергә кирәк. Моңа кадәр килешүне яңарту турында масса күләм мәгълүмат булмады. Ул турыда әле белмәүчеләр дә күптер. Узган атнада Түбән Кама һәм Яршаллыда газ бүлекчәләрендә чират хасил булды. Килүчеләр саны кискен арткан иде. Түбән Камада 105 мең фатир һәм шәхси йорт газ белән тәэмин ителгән. Килешүне 5 меңе генә төзгән. Димәк, халык белми булып чыга түгелме? Күп фатирлы йортларның тышкы ягыннан сузылган һәм подъезд эчендәге газ үткәргечләре өчен идарәче оешма яки торак милкчеләре ширкәте җавап бирә иде. Хәзер аларга килешүне Горгаз белән төзергә кирәк булачак. Фатир эчендәге газ җайланмалары һәм милек булып саналган газ үткәргечләре өчен фатир хуҗасына килешү төзисә. Ул килешү әле күптән түгел, әйтик берничә ел элек кенә төзелгән булса да, сәбәбе төзелеш министрлыгының яңа күрсәтмәсе. С выходом этого законодательства еще... Яңа закон белән бергә Россия төзелеш министрлыгы яңа күрсәтмә дә чыгарды. Анда килешүнең яңа калыбы формасы расланган. Алар гамәлдәге килешүдән бик аерылмыйды, әмма барлык килешүләр дә шуңа туры китерелеп яңартылырга тиеш. Искәрмә бар шәхси йортлардагы хезмәт күрсәтү турындагы килешү файдалану вакыты чыкканчы гамәлдә булачак. Татарстанның төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, бүген районнарда идарәче оешмалар белән килешүләр 9%-ка гына яңартылган. Заключено 397 договоров. Бүгенге идарәче оешмалар белән 387 килешү төзелгән. Алар 2646 күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтә. Газ кертелгән бөтен йортларның әле 17%-ында гына килешү яңартылган. 9 районда эш тәмам. Алексеевск, Опас, Орша, Тәтеш, Әтнә, Теләче районнары халкы килешүләрне узган атнада яңартып бетергән. 11 районда килешү төзиләр генә, 25 районда эш башланмаганда. Аны 2024 елның 1 гыйнварына кадәр башкарып бетерергә кирәк. Без бүген газ оешмасы җитәкчелегеннән сорадык. Мәгълүмат ни өчен иртәрәк бирелмәде һәм ул кайда бар? У нас на сайте есть... Сайтта кулланучылар өчен аерым бүлек бар. Килешүгә гаризаны электрон почта аша биреп була. Документлардан паспорт һәм милеккә хокук турындагы таныклык кына кирәк. Килешүнең проекты әзер булгач, кешенең вакыты билгеләнеп, ул әзер килешүне килеп кенә алып китә. Теләүчеләр абонент пунктына барып та килешүне төзи ала. Югыйсә тәэмин итүче оешма йортка газ бирүне туктатырга да хокуклы. Штрафлар бар. Юридик затларга 100 меңгә кадәр, халыкка 2000 сум. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгінен Түбән Камада газ буенча килешү төзү өчен документлар кабул итәргә өстәмә пунктлар эшли башлады. Хәзер алар 5 булачак. Шәһәр халкының шикаятләреннән соң пунктлар сонын арттырырга булганнар. Моңа кадәр эшләүче бердән-бер бүлектә чират җыела иде. Кешеләргә сәгатьләр буе көтәргә туры килгән. Көненә 300 документ кабул иткәннәр. Түбән Кама районында 105 мең йорт һәм фатир газлаштырылган. Килешү яртысыннан азрагына белән төзелгән. Бүген Казанда кичә беркемгә дә әйтмичә өеннән чыгып киткән 12 яшьлек Данил Мальцевны топтылар. Ул исән-сау. Баланы көндезге 12-нче ортада Дәрвишләр бистәсендәге сәүдә үзәкләренең берсендә кибетче танып ала һәм полициягә хәбәр итә. Ул бу малайның югалуы турында социаль челтәрдәге игъланнардан укып белгән. Данил өйнән кофта һәм башлыктан гына чыгып китә. Бер тәүлеккә якын ул урамда йөргән дип фаразлыйлар. Аны эзләр өчен Лиза Алерт төркеме 25 волонтерны һәм битараф булмаган кешеләрне җәлеп итә. Баланы әнисенең танышлары, хезмәттәшләре эзләшә. Алар төне буе һәм бүген иртән Казан тирәсендәге урманнар, Дәрвишләр бистәсендәге урамнарда, кибетләрдә йөри. 900 чакрымга якын юл үтәләр. Я тут сразу внимание обратила на него. Мин кибеткә кергән малайга шунда ук игътибар иттем. Ул бик аерылып тора. Танып алып, син Данилмы дип сорадым. Ул әйе дигәч, өйдән ник чыгып киттең дидем. Әни белән сүзгә килдек диде. Полиция килеп җиткәнче аңа ашарга бирдем. Бик туңган иде, елаган да бугай. Йокламаган булуы да күренеп тора. Кичәдән бирле урамда йөрдем дип сөйләде. Я ходил, гулял. Кибетләрне, транспорт эшләр, кондукторларны, водительләрне сораштык. Без патруль ясадык машина белән, подъездларны карадык. Гади халыкта булышты, безгә бик күп эзләү малайны интернетта булыштылар.
Qozanda Rosgvardiya һәм полиция хезмәткәрләре күлдә батучы 2 баланы коткарган. Якшәмбе кичке сәгать 10-нар тирәсендә шул тирәдән үтеп баручы хатын-кыз Азина 2 полиция бүлегенә ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Ул суда батучы ана белән балаларны коткаруларын сорый. Хезмәткәрләр барып җиткәндә 4 яшьлек малай һәм кыз су астына китә язган була. Без ярылып башта малай шума, әнисе аны коткарырга тели, тик шулай аяк астында без ватыла. Кызлары башта ярдәмгә кешеләр чакырып карый. Анан үзе дә энесенә булышырга теләп кирип бата. Үзе баручы ир-атта ярдәм итәргә теләп күлгә керә. Полиция һәм Росгвардия хезмәткәрләре без өстеннән шушып барып барысын да коткаралар. Башта 2 баланы чыгаралар, соңыннан хатын-кыз белән ир-атка булышалар. Балаларның әтисе коткаручыларга рәхмәтен җиткерде. Без шылбыр саман бастык бер линияга. И шул кыз баланы бергәннән соң икенче баланы да кулга алып, шулай бер-беребезгә биреп алып чыктык яр буена. Шулай ул балаларны үзебезнең салып калдырган киемнәргә үтердек инде. Елтыр өчен. Зыян күргән сабыйларны хастаханәгә ДРКБга салганнар. Бүген коткаручылар балаларның хәлен белергә барды. Тәмле күчтәнечләр алып килгәннәр. В какой-то момент выцепился и побежал ко льду. Балам мине тыңламыйча күлгә таба йөгереп китте. Ул бата башлагач, кызыма ярдәмгә кешеләр чакыр, бызга кермә дип, улыма ярдәмгә ашыктым. Соңыннан кызым да суга керде. Бу минем өчен зур сабак булачак. Бүген Казанга Газа секторынан эвакуацияләнүчеләрнең беренче төркеме кайтты. 10 кеше, барысы да бер гаилә әгъзалары, 7 балалар. Рәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус борты белән башта Каһирәдән Мәскәүгә төштеләр, бүген иртән поезд белән Казанга килделәр. Тимер юл вокзалында аларны туганнары, рәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре, психологлар каршы алды. Газа секторында хәл катлаулы. Мәгълүмат чаралары Израиль һөҗүмнәреннән һәлак булган палестинлылар саны 13 меңнән артты дип хәбәр итә. Шуларның 5 мең ярымы балалар. Каһирә шәйлгә 500-дән артык Россия гражданы кайтартылды. Иртәнге 8 тулырга 10 минут. Мәскәү Новокузнецк поезды белән Казанга Газа секторында яшәгән 10 кеше кайтты. Башта Мисырга чыгалар, аннары Мәскәүгә очалар, юлда 5 көн булганнар. Барысы да Рушания Закирова гаиләсе. Рушания Закирова тумышы белән Казаннан 20 ел элек Фәләстин егетенә кияүгә чыга. Ул Казан медицина институты студенты булган. Ире укып бетергәч анда күченәләр. Бүген ул балалары һәм оныклары белән кайтты. Иң кечкенәсенә яшь ярым, 6 яшьлек игезәк малайлар бар. 3 көн элек йорт хәрабәләре астында калып ире үлгән. Уйламадык башта кайтабыз дип. Кайчанда мин сугыш вакытта кайтканым булмады. Но бу юлы ирем әйтте бар кайт диде. Bizim белгән то что сугыш бик каты кишлек киләчәк дип. Кайтырды. Әлхәмдүлиллә, Аллаһ Тәгалә безне ул сугыштан коткарды. Балаларыбызны коткарды. Әлхәмдүлиллә, аныкларыбыз, кияүләребез билгеле үлде, инде анда калдылар. Biz şükür kılabız Allah Teala'nın rahmetine. Исән сау кайттылар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус борты белән Каһирәдән Мәскәүгә инде 500-дән артык кеше кайтты. Алар илнең төрле төбәкләренә җибәрелә, нигездә туганнары булган җирләргә. Газа секторы территориясеннән чыгу киеренке шартларда бара диләр. Бу гаиләннән китәргә 1 айлык язылган булган. Анда кирәк итеп китәргә. Потому что соглашение еврейлардан киләйде. Списокны анда баралар иде и должно быть согласование с евреями, кто будет выезжать, кто... Мы ждали списки от евреев, потому что только через их контроль все шло. Через контроль Египта и Израиля. Там очень строгий контроль, надо проходить. Поднимаешь руки, идешь по 5 часов. Хәзер үзләре яшәгән җирнең җимерелеп бетүен, күпләп кеше үлүен, хәрабәләр астында ятканнарны таба алмаулары, дәваларга хастаханәләр булмау турында сөйли Рушания. Алар шок хәлендә, әлегә туганнарында яшәячәкләр. Анда кайнанам, кайнатам, анда бөтен туганнар анда калды. Без хәзер хәбәр алмыйбыз аннан. Кем исән калган дип. Палестинадан кайткан үзебезнең якташларыбызны тимер юл вокзалында каршы алдык. Алар арасында 7 бала, зур кеше. Аларга автобус һәм торак урыннары әзерләп куйган идек. Аларның теләүләре буенча без аларның туганнарына илтеп куярга булдык. Әгәр дә бер ярдәм кирәк булса, без аларга әйттек, телефоннарны калдырдык. Кайтучыларга Россия илчелеге ярдәм күрсәтә. Газа секторыннан кайтырга теләк белдерүчеләр исемлегендә Россиядән 1000-нән артык кеше бар. Гөлнас Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.
Зомана технологиялары шул кадар комиллеше, паркларга эскәмияләрне, заводлар өчен зур детальләрне 3D принтер оша чыгарып ясарга була. Шундый эшләнмәләрне бүген Казанның Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта аддитив технологиялар форумында тәкъдим иттеләр. Рөстәм Миннеханов башта заманча күргәзмәне карады, аннары утырышта ни өчен бу технологияларны бүген үзләштерә башларга кирәклеге турында сөйләде. Илнең бу өлкәдәге иң яхшы белгечләре бүген Казанга җыелган иде. Нигә киләчәк бүгеннән башлана? Ни өчен 2030 елга Татарстан алгарыш ясарга тиеш? Яңа чынбарлык үрнәкләре Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Рөстәм Миннехановка Россиядә эшләнгән өр-яңа 3D принтерны күрсәтәләр. Анда самолетлар өчен һәм башка өлкәләргә катлаулы детальләрне ясарга була. Лучший принтер в стране. Без дөньядагы тәҗрибәне кулланып, илдәге иң яхшы принтер ясый алдык. Ул 300 мм-дан 300 мм-га кадәр детальләрне бастырырга мөмкинлек бирә. Анда төрле металлдан чимал кертергә мөмкин. Әйтик, титан белән, башка металлар белән дә эшлибез. Хәзер бу принтерларны күпләп чыгара башлаганнар. Берсен Казан өчен ясыйлар. Рөстәм Миннеханов компетенцияләр үзәге төзергә куша. Шундагы принтерда оешмалар кирәк кадәр детальне үзләре заказ биреп эшләсен өчен. Надо центры компетенции делать, чтобы не каждый покупал, кому надо, приходят заказы. Одна из машин для Казани. Күргәзмәдә йөзләп оешма катнаша. Уфа белгечләре 3D принтер аша күбә чыгарган. Это кольчуга сделана не в виде сборки, она выращена за один раз одним куском. Замана принтерлары корычны да чыныктыра булып чыкты. Аның аша узган калкан йомшаграк һәм сыгылмалырак була икән. Күргәзмәдә нәрсә генә юк, көн күреш өчен кирәк яракларны да менә шулай кыйып ясыйлар. Әйтик, менә ваза, төрле фигуралар һәм хәтта менә утырыр өчен скамьяны да принтердан, ак цементтан үстереп эшләгәннәр. Бер принтер көненә шундый 2 скамья эшләп чыгара ала. Моның өчен төймәгә генә басасы. Хәзер Краснодар өлкәсе парклар өчен заказ биргән. Татарстанда калышмый. Бездә сәнәгать өлкәсенә детальләр ясау өчен принтерлар уйлап табылган. Безнең машиналарның монда килергә алар бик зур. Шуңа күрә ул безнең университетның подвалында инде технологик бик зур установкалар промышленный. Шуңа күрә анда кешеләрне барабыз. Монда үзебез килмәйс, анда барабыз. Әлеге форум моңарчы 4 ел рәттән Мәскәүдә үткән. Татарстан аны кабул итүче беренче төбәк. Рөстәм Миннеханов әйтүенчә, республика алдынгы технологияләрне кулланырга әзер. Мы сегодня обсуждали, вот буквально первый раз такое производство я в Москве увидел там 9 лет назад. За 9 лет и я был поражен, насколько это было как бы в каком-то будущем. Сегодня мы увидели те образцы, которые позволяют решать невозможные задачи, которые стоят перед нашей промышленностью, медициной, ну и строительная отрасль. То, что вот все было показано, было очень интересно. Россия карата кертелгән чикләүләр заманча технологияләрне үзләштерүне тизләтте. Аддитивные технологии сегодня это... Бу технологиялар илнең алдынгы үсеш күрсәткече булып тора һәм көнбатыш илләре керткән чикләүләрдән чыгу юлы. Без хәзер машина төзелеше, авиациядә булсынмы, катлаулы детальләрне бастырып ясый алабыз. Бүген тәкъдим ителгән эшләнмәләр яшь белгечләрне кызыксындыра. Менә монда зур принтер җәлеп итте. Чөнки минем андыйны башта күргәнем юк, андый зурларны, зур формалардагысын. Белгечләр әйтүенчә, 2030 елга дөньяда җитештерелгән продукциянең 3тән 2 өлеше бастырылган булачак. Безнең илдә дә алгарыш көтәләр. Соңгы елда бу өлкәдә эшләүче предприятиеләр 5 тапкырга күбрәк җитештерә башлаган. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Казанда күп балалы этикше башкарма комитет җитәкчесен җинаять җаваплылыгына тарттырырга тели. Александр Бастрыкин кушу буенча Татарстанда гаиләләрнең бушлай җир алу хукукы үтәләме юкмы? Шуны тикшерәләр. Ни өчен коммерцияле төзелеш өчен җир бар, күп балаларга юк? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Бердәм Россия һәм Кытайның Коммунистлар партиясе утырышында партияләр һәм төбәкләр арасындагы хезмәттәшлек хакында фикер алыштылар. Видеолемтә ошонда Татарстан дәүләт советы рәисе, Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Партияләр арасында шундый әңгәмә быел 10нчы тапкыр алып барыла. Мөнәсәбәтләрне ныгытуга этәргеч булып тора. Соңгы 3 елда Кытай белән республика арасында товар әйләнеше 2 тапкырга арткан. 2015 елдан Казанда Кытай консуллыгы эшли. Бездәге югары уку йортларында 2000ләп студент белем ала. Как гласит старинная китайская поговорка, не надейся на бамбук нынешнего года, надейся на ростки будущих лет. Я это говорю с учетом того, что президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин принял решение и доверил Татарстану принять очередное заседание глав государств стран БРИКС
запланировано которое на октябрь следующего года в городе Казани у нас. Бүгін 80-ші yaşında Кемер өлкөсінің элекеги губернаторы Аман Тулеев вафат болды. Ол 20 жылдан артық шушы төбек білен жетекшілік еті. Татарстан рейсі қойғыр тоқлашу телеграммасын оның хотына Эльвира Тулеева һәм Кузбасс башлығы Сергей Цивилевқа yolladı. Аман Тулеев Кемер өлкөсі ғағыммен Россия үсішіна зур іліш кірткен шәхіс. Көрнеклі дәулет һәм жәмәғат ішіклісі болды дейлі телеграммада. Дәулет Советы рейсі Фәрит Мұхаммедшін депутатлар исеменен қойғы ортақлашты. Телеграмманы ол губернатор Сергей Цивилевқа yollagan. Аман Тулеев ил дәрежесінде бай тәжірибесі болған саясатшы олдыңғы жетекші еді дейлі телеграммада. Лойш районы делегациясы Херсон юнәлішіндегі хәрби частьта болды. Анда Татарстан егітлері қызмет еті. Район башлығы Илдус Зарипов хәрбилерге туғаннары һәм якыннарынан сәлем жеткірді. УАЗ автомобилі, күйме, озық түлік, құраллар һәм жылы киім солым тапшырды. Оның сөзләріне қарағанда егітлерінің рухы көтәрінкі. Хәзір Татарстанлылар елінің яңа төбәкләрдәге шигін соқлый. Позицияләрдә республика волонтерлары бәйләп жіберген япма шилтәрләрдә файдаланалар. Bütün şartlarla tanıştık. Büyük köp işler işleyenler, fizik işleyenler, akublar, blindajlar, özlerinin kuchnya, özlerinin munçalar da Şan garajdan kadar işleyen şekilde şihta, pıhta. Barğızga zor rahmat. Победа будет за нами. Бүгін милләтебезнең бөек җырчысы Ринат Ибрагимов дөньяга килгән көн. РСФСР һәм Татарстанның халык артисты узган елның майында 74 яшендә арабыздан китте. Бүген аны искә алырга Мәскәүнең Волков мөселман зиратына туганнары һәм иҗатташ дуслары җыелды. Монда Ринат Ибрагимовның каберенә таш куйдылар. Аның оппак булуы танылган җырчының тормыш зирәклеген һәм иҗади тирәнлеген билгеләде авторлары. Тамашачы күңеленә ул үзенең бәрхәт тавышы белән үтеп кергән. Мәскәүнең Волков мөселман зиратына халык агылган бөек җырчы Ринат Ибрагимовны туган көнендә искә алырга хезмәттәшләре, дуслары, якыннары җыелды. Народному артисту РСФСР Ринату Исламовичу Ибрагимову. Хәберендәге һәйкәл эш ак җилкәлне көймәгә охшатып эшләнгән. Гаилә, иҗат һәм иман җырчының тормышындагы төп юнәлешләрне чагылдыра. Монда татар һәм рус телләрендә Ринат Ибрагимовның үзебезне камилләштереп, без җаныбызны камилләштерәбез һәм киресенчә дигән сүзләре уеп язылган аяттан өзекләр, казанышлары да бар. Әлхәмдүлилләh, менә без ачып җибәрдек памятник. Ринат Ислам улына багышланган. Мин бик шатмын. Күңелендә тынычлык. Сибилә күзләрдә, сәйсәм синәгәрдә. Җырмыңнары мәңгелек исеме тамашачы йөрәгендә Ринат Ибрагимов 5 телдә җырлаган эстрада һәм опера әсәрләре, романс, арияләр, халык җырлары, бәрхәт баритон тавышы белән тамашачы күңеленә тирән үтеп кергән ул дөнья буенча да тиз таныла. Ринат Ибрагимов композитор, кино режиссеры һәм актер, Италия килешүе, хәрби кыр романсы, яңадан туу фильмнарында төшкән, 40 музыкаль җыентык режиссеры буларак та билгеле. 21 ноябрьдә милләттәшебезнең истәлегенә Мәскәүдә концерт оештыралар. Олия Сабирова, Динә Гызалиева, Александр Ирашов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда хезмәт резервлары һәм ракета стадионнарында шуалак ясый башладылар. Шәһәр халкы 1 декабрьдән бузда шуалачак диләр. Тимер аякларны монда прокатка бирәләр. Көннәр яңадан җылытса да, куркыныч түгел. Хезмәт резервлары стадионында суыту системасы эшли. Бүген монда хезмәткәрләр шланг белән су сиптереп йөри, аннан соң боз җыя торган машина аны тигезләячәк. Кышын Башкалада 20-гә якын шуалак ачылачак. Хезмәт резервлары стадионында бер юлы 800 кеше шуала. Дүшәмбе яңалыклары белән таныштыруны кичке 9-нчы ортада дәвам итәрбез. Хәзер рекламадан соң Радис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Исәнмесез, студияда Радис Гарипов.
Татарстанда киләсе 2 көндә һава торышына актив көньяк циклон тәэсир итәчәк. Тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Бары тик ноябрь азагына кадәр Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирегез. Яңа сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз, бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Арча, Кукмара һәм Балтачта да болытлы була. Кар явачак. Көндез температура 2-3, төнлә 5-6 градус салкын. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта да кар фаразлыйлар. Көндез якынча 2, төнлә 6 градус салкын. Аксубай, Яңа Шишмә һәм Чистайда болытлы һәм карлы көн көтелә. Көндез 0 градустан -1 градуска кадәр. Төнлә -2 градустан -4 градуска кадәр. Ярчаллы, Әгерҗе һәм Сарманда да кар явыр дип фаразлана. Көндез 1-2, төнлә 2 градус салкын булачак. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы һава көтелә. Урыны белән кар, монда бераз җылырак. Көндез якынча 0 градус, төнлә -1 градуска кадәр. Ноябрьнең салкын көннәрендә рухныклыгын һәм күңел күтәренкелеген саклап калырга сезгә Санчи ярдәм итәчәк. Санчи файдалы матдәләргә бай бу чиратында энергия бирә, йокыны нормальләштерә, баш авыртуы һәм хроник арыганлыкны бетерә. Санчины юкка гына Кытай медицинасы хәзинәсе дип атамыйлар. 20 ноябрьдә генә Формлен даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Белешмәләр өчен телефон 8-927-236-71-75. Сайт sanchi.rf. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура бераз күтәрелә. Зиядә болытлы кар явачак. Температура көндез -2, төнлә -6 градус. Болгарда көндез шулай ук бераз кар, көндез 1 градус, төнлә 5 градус салкын. Алабугада явым-төшем көтелә. Монда тагын да җылырак, көндез 1, төнлә 2 градус минус билгесе белән. Вамин, күңел җылысы белән күп еллык тәҗрибәгә таянып, сыйфатлы тәмле сыр һәм май җитештерәм. Вакыт белән сыналган рецепт буенча заманча җиһазларда яхшы сөттән әзерләнгән ризыклар һәрбер йортка. Вамин, табигый, тәмле һәм файдалы. Татарстан башкаласында киләсе тәүлектә болытлы һава торышы көтелә. Урыны белән кар. Көндез якынча 2 градус, төнлә якынча 5 градус салкын булачак. Атмосфера басымы нормадан бераз түбәнрәк, Төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяктан уртача тизлектә, дымлылык 89%. Җирнең магнит хәрәкәтенеш, әлегә менә шулар студиядә Рәдис Гарипов идем. Мин сезнең белән саубуллашам.